Hayırlı gün, hürmetli tamaşaçılar. Bugünkü turu efir Zahide Tinçürü'ne bağışlanır. Şu günlerde 13. iyun günü Zahide Hanım'a 125 yıl tuldu, юбилейі. Biz şimdi özümüzün tiyatro kolektifi artistler bilen birlikte onun kabrine vardık, çeşitler saldık, isterlikler yamarttık, hem de dualar kıldık. Bilgen kişi Zahide Tinçürü'nün, Kerem Tinçürü'nün sürekli hatını, siz küresinde haber birge artist kısa, pedagog, gımırı boyu irine tuğru bulup kalan, hem gayle mirasın, Kerem Tinçürü'nün icad bayrağın saklap kalan, hem bugünkü günge getirip jetkirgen büyük, güçlü, batır, hatın kızıl Zahide Hanım. Zahide Tinçürü'nün turunda bizim de aldığı efirlerde söyledik. Anın turmuş yoluna da kavuldık. Alanın gayreleri turunda da söyledik. Şulay da Zahide Hanım'ın bu şunday zatlı nesil, kızı, Statski sovetnik Şahbaz Verey'nin tüpşük kızı, 10. bala bulup gaylede dua. Büyük diri, aktif, kıyı bulup ise, revolüsyaya kadar gimnaziya tamamlayıp, Rus, İngiliz dillerin edebiyatını yakşıtıp, İrene Kamil bile bir usta büyüşü bula, hem küp yıllar seyir truppasının artistkisi bulup işleyip. 22 yaşında Kerem Tinçürü'nge yevge şuna matur gayle kıralar. Lakin alarının balaları bulmuyor. Taşkent'e gastrollerine vargan vakitte o güvenli bula, hem balası şunda yolda yuvalda. Hem gımırlıkka ana bulu bəxtinden məhrum kalar. Kerem Tinçürü bilen Zahide Tinçürü'nün 18 yıl bəxtli gıber kişireler. Hem de alarını yazmış мәңгілікке ayıran. Kerem Tinçürü'nü bulga algandan soң Zahide Hanım bik köp ağırlıklar, aytip bitirgisiz ağırlıklar göre, işsiz kalan, kvartirasını alalar, dostları, tuğanları da hatta şiddeşer. Lakin Zahide Tinçürü'nü bik kişilik hatın kız, sınmay, sığılmay, irin aklauda köp tırışıklar koya, hatlar yaza, hem de iri aklangandan soң, Kerem Tinçürü aklangandan soň, anın eserleri sahnelerge koydu. Elbette Zahide Tinçürü'nü büyük süyüne. Mene siz bunda hürmetli tamaşaçılar bilesiz. Rabit Batullah koygan, Kerem Tinçürü'nün eseri rejissörü Rabit Batullah koygan hikmetli doklad. Премьерасынан соң түшкен фото сүрет. Біздің бір түркім hürmetli артистларыбыз, жетекшілер, һәм алар арасында ғырур булып Захиде ханым утыра. Күрәсез нинди ғырур, кыю, бәхетле. Менә күрдегезме, минем Кәримемнең әсәрләре сәхнәләргә кайтты, сәхнәләрдә зур уңыш белән бара дип утырасымын. Чыннан да шулай дияләр. Hem de bir gururlama 1956 yılından sonra Kerem Tinçürü'nün eserleri Respublikamızın Resey'nin türlü tiyatrolarında koyulan bir aktual sahnelerde zor uğuş ve bara tamaşaşı yarattı biri. Elbette Zahide Hanımların başında göre işite hem bir süyüne hem bir dili Kerem Tinçürü'nün ismini tiyatroga verilmeli. Hem bu haberini işitte 1988 yılının may ayında bizim tiyatrımızga Kerem Tinçürü'nün ismi verildi. Şu haber işitkenden soň Zahide Hanım bik süyüne hem uzakla yolay. Şu yılının Ağustos ayında bizning aramızdan gider. Hem vasiyet edip, vasiyetname edip, o özünün şahsi emirlerin, Kerem Tinçürü'nün icad baylıkların şuşu Kerem Tinçürü teatrına deyip aytıp kaldıra, dokumentlaştırıp kaldıra.
Әмма ләкин бүген инде хөрмәтле тамашачылар, барлык шәхси әйберләрдә безнең театрыбызда сакланмый. Алар беренче милли музейда, Камал театрында һәм бездә саклана. Әлбәттә, бездә булганнарын инде без бик кадерләп саклыйбыз, тамашачыларны һәрдаим таныштырабыз, күрсәтәбез. Тамашачылар өчен бу әлбәттә бик кызык, истәлекле, тарихи. Бүген дә инде мин үзебездә сакланган менә бу бүлек инде безнең Кәрим Тинчуринның тормыш юлы, иҗатына багышланган бүлек, шәхси әйберләр сакланган бүлек. Һәм шушы бүлектә Заһидә ханымның сандыгы саклана. Ул агачтан ясалган сандык, бик матур бизәкле, сез аны күрә аласыз, бизәкләп ясалган. Һәм шушы сандык эчендә ниләр бар икән, без кирип ачып карыйк әле сандыкны. Менә сандыкны ачтык һәм монда инде иң беренче фотосурәт килеп чыкты. Сәйяр труппасы төркеме диелгән. Сулдан беренче Заһидә Әхмәрова һәм Кәрим Тинчурин һәм Сәйяр труппасы артистлары. Без аны монда куйык әле, карарсыз. Һәм инде тагын сандык эченнән килеп чыга менә Тинчуринның гаилә ядкары, Кытай панносы. Менә шундый безнең музейда саклана, сандык эченнән чыкты менә. Һәм инде Заһидә ханымның матур сумкасы менә килеп чыкты. Әлбәттә, бу сумкада инде аның бизәнү әйберләре йөргәндер, документлары да сыйгандыр. Һәм эчен ачып карасак, анда нәрсә бар икән? Менә сумка эченнән исле май килеп чыкты. Исле май, без аны ачып карыйк әле, исе юк микән? Чыннан да исе саклана. Бу Заһидә ханымның исле мае. Һәм сандык эчендә менә шундый тукып ясалган сөлгеләр саклана. Бик матур, кылган матур бизәкләр. Менә сез күрә аласыз инде Заһидә ханымның үзенең сөлгеләре. Һәм менә мондый сөлгеләр бар. Сез күрә аласыз. Алар зур, озын. Без аларны туздырсак, бик озын. Музейга килгәч, хөрмәтле тамашачылар, сез якыннанрак күрерсез. Һәм инде монда бик кадерле документ килеп чыга инде менә аларның язылышу кәгазе. 12 май 1924 ел диелгән. Язылышкан вакытта Кәрим Тинчуринга 36 яшь була, Заһидә ханыма 27 яшь була. Заһидә ханым инде 22 яшендә кияүгә чыга, 27 яшендә язылышырга баралар 5 елдан соң. 5 ел алар никах белән торалар. Менә шундый истәлекле кәгазь. Һәм инде сандыкта тагын менә Заһидә Тинчуринның исем-фамилиясе язылган, рәхмәт кәгазе. Монда инде ул бит инде педагог, укытучы булып эшләгән, рус әдәбияты, рус теле укыткан. Һәм монда инде хөрмәтле Заһидә ханыма туган көне юбилее уңаеннан шундый матур теләкләр язылган. Бу инде Казан авиация техникумыннан. Ул да шушы сандыкта саклана. Һәм инде шушы менә тагын сөлге монда бик матур бизәлешле күрә аласыз. Шушы монда хөрмәтле тамашачылар, без бүгенге очрашуыбызны, тур эфирыбызны тәмамлыйбыз. Бүгенге искә алулар, истәлекле сүзләр Заһидә ханыма дуа булып барып бирсен иде. Юбилее белән искә алулсын иде. Зурлап искә алулсын иде. Һәм әлбәттә инде без аларны бер кайчан да